Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Скверлар барлыкка килде, парклар төзекләндерелде, спорт мәйданнарын ачтылар. Шәһәр җитәкчелеге халык алдында ярты еллык нәтиҗәләр белән хисап тота. Шәһәр юлларында төзекләндерү барышын тикшерергә министр килде. Нинди кисәтүләр ясалды, киләсе елга нинди юлларны төзекләндерерләр. Авыру хайваннар Чаллыда хуҗа таба алмый. Чаллы песиләрен Германиядә көтәләр. Чаллыда шәһәр җитәкчелеге халык белән очраша башлады. Кичә Наил Мәхдиев ярты еллык нәтиҗәләр белән ГЭС бистәсенең беренче комплексында яшәүчеләрне таныштырды. Очрашуда якын тирәдә яшәүчеләр өчен концерт оештырдылар. Төрле өлкәдә иң яхшы хезмәткәрләрне билгеләделәр. Соңгы елларда ГЭС бистәсе үзгәрде, скверлар барлыкка килде, парклар төзекләндерелде, спорт мәйданнарын ачтылар. Тукай яр буенда реконструкция дәвам итә. С удовольствием приходишь и в сквер вот сюда, и эта вот аллейка Славы отличная. Но еще бы было немножко отношения вокруг стоящим домам, в смысле уборки и все прочее. А так, конечно, вот сама территория отличная. Удобно и детям, и взрослым, и пенсионерам. Очень удобно. Молодцы, что так наш комплекс благоустроили. Больше стало спортивных площадок и так далее. Молодежи есть чем заниматься. Быел беренче комплекста аутист балалар өчен күптән көтелгән чудо дети үзәге ачылды. Капиталь рәвештә 2 балалар бакчасын төзекләндерделәр. Алар шәһәрдә мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләр арасында иң беренче ачылганнар. 90-му садику всего лишь 50 лет. 50 лет там не было капитального ремонта. Мы в этом году взялись и сделали. Ни много ни мало на этот садик ушло 40 миллионов рублей. Нами заработанных. 5-й садик. Расширили дороги. Внутри садика сделали так, чтобы ни днем, ни ночью никто не спотыкался. Там наши дети ходят. Заведующие, которые там работают, говорят, я еще собираюсь. Я, говорит, 30 лет проработал, еще лет 50 буду работать. Наил Мәхдиев шәһәрнең иске өлешендә төзекләндерү алга таба да дәвам итәчәк дип белдерде. Киләсе елга беренче төзүчеләргә багышланган сквер барлыкка киләчәк. Шәһәр җитәкчелеге август аенда халык белән көн саен диярлек очрашачак. Бүген Наил Мәхдиев яңа шәһәрнең 6-нчы комплексында, Ринат Абдуллин исә 23-нче комплекста яшәүчеләр белән очрашу уздыра. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Чаллыга эшлекле визит белән республиканың юл хуҗалыгы министры килде. Ленар Сафин юллардагы төзекләндерүне дүртле билгесенә бәяләде. Кисәтүләр бары тик эшне оештыруга гына кагыла. Мисал өчен, Мәскәү проспектында ремонт алып барыла торган участоклар уратып алынмаган булган. Ленар Сафин сыйфатка килгәндә һәр дәрәҗәдә дә контроль алып барыла дип белгеләде. Помимо заказчика, за качеством выполняемых работ подрядными организацией следит и стройнадзор, и еще казначейство. Поэтому мы вот на такая трехуровневая ступенчатая проверка позволяет выявлять различные, если есть они недостатки, которые, естественно, мы впоследствии заставляем переделывать и выполнять в четком соответствии с нормами, с НИПами и требованиями. Мәскәү проспектын куллануга 15 сентябрьдә тапшырачаклар эшләрнең барышына яңгырлы һава торышы да тәэсир итте. Уку елы башланганчы 1 сентябрьгә кадәр укучыларның куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен төрле чаралар күреләчәк. Җәяүле юлларында разметка ясалачак, җир асты аша чыгу юлларында төзекләндерү тәмамланачак. Вы тоже видите, наверное, все сегодня, как говорят, находится в таком рабочем состоянии. Я уже и министру сегодня говорил, нужно начинать собирать. Пешеходные переходы привести в порядок, значит, светофорные объекты, остановочные павильоны. Очрашуда киләсе елга планнар билгеләнде. Шәһәр федераль бюджеттан 600 миллион сумнан артык ярдәм алачак. Республикада финанс ярдәме бүләчәк. Хәзер әлеге акчаларны дөрес бүлү өчен юлларны тикшерәләр. Вахитов проспектын капиталь төзекләндерүне дә планга кертергә ниятлиләр. Авыру хайваннар Чаллыда хуҗа таба алмагач, аларны Германияга җибәрәләр. Волонтерлар аларны чит илгә җибәрергә әзерли. Моның өчен юлга акча җыярга кирәк. Ике песинең күзе авырта, берсенең кан анализлары начар. Германиядә авыруларына карамастан хайваннарны асрауга алырга әзер кешеләр табылган. Моннан тыш яңа хуҗалар Чаллы песиләрен үз акчаларына дәваларга әзер. Бу илдә хайваннарга карата җаваплы караш хөкем сөрә. Аларның хуҗалары дәүләткә салым түләргә, махсус укулар узарга тиеш. Владельцы домашних питомцев, да, часто бывает, что теряют своих питомцев, не задумываясь, берут новых, не занимаются стерилизацией. А вот стерилизация, кастрация, это как бы, помогает контролировать численность. У нас очень много бездомышей. То есть пока вот не будет такой как бы стерилизации массовой, с этой проблемой будет очень сложно.
Шолыда ярминкелер сезоны ашылды. Южный агросәнәгать паркы территориясында 19-нан 27 августка кадәр бал ярминкәсе узачак. Быел җәй яңгырлы башлану сәбәпле умартачлар уңыш аз булды дип зарлана. Шуңа күрә бәяләр былтыргы белән чагыштырганда югарырак булыр дип көтелә. Фермерлар иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр эшләячәк. Әйтергә кирәк, бал ярминкәләре Шолыда чагыштырмача күптән түгел уздырыла башлады. Август азагында һәм сентябрь башында ничек ял итәсе билгеле булды. Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының 2017 елга җитештерү календаре буенча республика халкын август һәм сентябрьдә 2 бәйрәм ялы көтә. 30 августта республика көне һәм 1 сентябрьдә Корбан бәйрәме. Шул уңайдан 2 өстәмә ял билгеләнә. 29 һәм 31 бәйрәм алды көннәрендә эш көне 1 сәгатькә кыскартыла. Шагыйрә Әлфия Сиддыйкова 60 яшь тулды. Талантлы шәһәрдәшебез 20дән артык китап авторым. Бу шигырьләр, поэмалар, проза, публицистика. Әлфия Сиддыйкова Чаллы төбәге язучылары турындагы әдәби Чаллы җыентыгын эшләүчеләрнең берсе. Соңгы елларда ул туган як тарихын өйрәнүгә дә зур көч куйды. Тәрҗемәләре күп. Әлфия Сиддыйкованың балалар өчен русчадан тәрҗемә иткән шигырь китаплары туган телне өйрәнгәндә киң кулланыла. Бик зур яңгырлар ашалган китаплар булар. Олар Татарстанда да, Мәскәүдә дә, хәтта чит илләрдә дә халыкара дипломнар белән дә бүләкләнделәр. Әлфиянең иҗаты да бу китаплар менә шул безнең яшь буынга 2 билингвил дип атала инде позициядән торып телләр өйрәтүгә зур ярдәм итә торган методик күрсәткечләр дип уйлыйм мин. 17 август көне Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Әлфия Сиддыйковага багышланган тапшыру эфирга чыга. Сез аны 18 сәгатьтә Татарстан 24 Чаллы ТВ каналында карый аласыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспокама. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.